Безнең өчен кадерле булган тормыш иптәшемде, хөрмәтле һәм яраткан әтиебезне, карт әтиебезне, Радик Рифулы Вагаповты күркәм юбилей 60 яшьлек гомер байрамы менән ихлас күңелдән котлайбыз дип башлана киләһе хат юлдары. Ул Гафури районы Тугай авылында 1963 елның 6 гыйнварында дөнья аппак карга күмелгән мизгелдә Риф Баймөхәммәд улы һәм Нурия Хатип кызның гаиләһендә беренчесе булып дөньяга килә. Якыныбызга 5 яшь булганда гаиләләре менән Салават калаһына күсеп киләләр. Кадерле безнең баласагы үсмер елдары ошында үтә. Эш һөюсән, ата-әсәһенә ярдәмсыз булып буй җиткерә. Мәктәпте тәмамлагач 1977 елда комбинаттың һөнәрчелек училищесында укырга инә. 2001 елда укуын уңышлы тәмамлап, электромонтер һөнәрен алып, комбинатта хезмәт юлын башлап ибәрә. Ошо ук елның көҙендә якыныбыз әрме сафына алына. Алып Германияла 2 ел намыслы хезмәт итеп кайта. Яхшы хезмәте өчен ул командирларның мактау хаты һәм грамоталар менән дә бүләкләнгән. Әр менән һуң кадерле без Калалагы Быяла заводында электромонтерсы булып эшкә урынлаша. Шунда ук безнең әсәебезне осрата, яшьтәре танышып, бер-беренә гашыйк булалар. Газизләребез 1925 елда гаилә корып ибәрәләр. Бер-бер артлы 2 улдары Мөхәббәт имештәре Рөстәм һәм Руслан дөньяга килә. Кадерле без 1997 елда Транснефть компаниясының Туймазы нефтепроводы оешмасына эшкә күсә. Шуннан бирле үз һөнәренә тугры калып 25 ел ошо оешмала тырышып эшләп йөри. Үз эшен белеп, yerine yetkirib, намус белән башкара ул. Уның бик күп мактау грамоталары, рәхмәт хаттары буны дәлилләп тора. Эшендә хезмәттәшләренә үзен ихтирам итеп, хөрмәт белән карайлар. Газиз кешебезнең хезмәт стажы 40 ел. Киң күңелле, һәр вакыт тугандарына, якындарына ярдәмгә килергә әзер булган, керек сакта талапсан да була белгән, безгә терәк таяныс булган атаебызны, карт атаебызны без бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Уга зур рәхмәтебезне белдерәбез. Без тормыш иптәшем менән 2 улыбызны үстереп, белем биреп, олы тормыш юлына сыгардык. Хәзер уларның икесе лә үз гаиләләре менән гөрләтеп дөнья көтәләр. Яраткан үз янебезне яратып сөйеп туя алмайбыз. Ошо улы юбилей уңайынан кадерле тормыш иптәшемә яраткан һәм хөрмәт иткән атаебызга, карт атаебызга һау-сәламәт булып, балаларыбызның уңышларына, ияндәренең бәхетләренә куанып, тигезлектә, тынычлыкта бәхетле озын гомер кисәргә насыйп булһын. Гомерде бит елдар билдәләмәй, яшәү дәрте булһын күңелдә. Сәламәтлек, бәхет, куанычлар юлдаш булһын һиңә гомергә. Иң изге теләктәр менән бөтә тугандары, якындары исеменнән тормыш иптәше Фәридә, улдары Рөстәм, Руслан, килендәре Марина, Альбина, иян-янсәзләре Артем, Эмиль һәм Аделина.
Yavırınlı bürkütlerge qamat mine İngler üstünü zenger kukti buydan buyga Yazmış kınaları şuldur kütülü zattın Yengine heli utta heli uyga İriye gettin yaşını hana baydar Ekkuri hetken işin hınmaydar Şartlap hınmaydar Ak yavırınlı bürkütlerge qamat mine Yonda dalıp düşer üstüne tığan yerge İyileşterin utfisteri yitedilu Yattı gel olasın irmeni tigen irge İriye gettin yaşını hınamaydar Ekkuri hetken işin hınmaydar Davullar davullar sınıgalar Ağırlıktan şartlap hınmaydar Yavırınlı bürkütlerge qamat mine Kursalarga gaziz halkını tığandarım Ağırhını alıp qaralar qabanıp Yodur üstün indey gamel kığandarım İriye gettin yaşın hana baydar Ekkuri hetken işin hınmaydar Hınmaydar Yürüye gettin yaşın hınmaydar Ekkuri hetken işin hınmaydar Davullar davullar sınıgalar Ağırlıktan şartlap hınmaydar Davullar davullar sınıgalar Ağırlıktan şartlap hınmaydar